Зөлфия, мөмкин булса шушы сорауга ачыклык кертергә бәлкем балык бистәсе халкы тынычлап шыклый башлар. Әлеге чәчәк бүгенге көндә мин үземнең яраткан улым белән балык бистәсе районында яшибез. Бу аерылуның сәбәбе дигән сорауга нәрсә дип җавап бирим. Бу очракта ике якта да гаеп буладыр, атта да, тәртәдә дә дип әйтәләр бит, гаеп була. Ләкин безнең улыбыз белән аңа карата тискәре уйларыбыз юк. Ул булыша алганча аны яна килә, алар бер-берләрен беләләр. Аның инде хәзер үз гаиләсе, безнең үз гаиләбез, без хәзер шулай менә бер көйгә, бер дулкынга кереп киттек. Тыныч кына шулай яшәп ятабыз. Димәк, сез инде Айнур белән аралашасыз. Әйе, шулай дип әйтсәк тә була, аралашабыз. Ата белән бала арасында, димәк, андый теге низаклар, аралашмыйча утырулар юк. Юк, Әйе. Аллага шөкер юк. Без бик шатбыз сез өчен. Зөфия, тагын бер шундый нескромныйрак сорау инде, әйбәт булса әйтмешли, сер булмаса, киләчәктә яңа гаилә корырга планда юкмы сезнең? Бик авыр сорау булды әле бу. Көтелмәгәндә. Гаилә менә әйткәнемчә хәзер бүгенге көндә мин улым белән безнең көнебез режимга кертелгән. Менә хәзер мин уйлыйм да, әйтүчеләр булды, чакыручылар да булды кияүгә. Аннары менә уйлап ятам да, ничектер менә ишенче кеше артык кебек миңа тоела. Ничектер мин әле баламны үстерергә тиеш кебек. Аны менә садикка гына йөрибез, хәзер мәктәпкә кертергә тиеш кебек. Аның белән шөгыльләнергә кирәк. Менә аңа аерым минем ничектер игътибар бирәсем килә. Үземнең вниманиемне дип әйтим инде русчалатып әйткәндә, менә бүгенге көндә аңа гына юнәлттерәсем килә. Менә Алла бирсә икенче елга инде мәктәпкә керү вакытыбыз җитә бит. Менә минем бүгенге көндә төп максат баланы аякка бастыру, аңа белем бирү. Зөфия, аякка бастыру аны барлы булгач җиңелрәк. Аның соң уйлап караганың юкмы синең бердә? Менә ансында уйлыйм. Аллаһ Тәгалә нәрсә язгандыр, Алла бирсә, әгәр дә минем кеше икән, бәлки мин үземнең кешемне очратмаганмындыр әле. Әгәр дә үземнең кеше килеп чыкса, бәрбер Аллаһ Тәгаләдән бер знак дип әйтимме булыр, Алла бирсә, үзебезнең кеше очраса, бәлки кем дә белгән, парлы да булып куербыз. Алла бирсә, димәк, Ходай Тәгаләнең бөтен нәрсә дә үз кулында, шулай бит? Әйе. Без телибез, менә мин шәхсән сиңа үзем теләп калам, парлы тормыш, матур тормыш, һәм инде киләчәктә менә шундый бәхетле күзләрең менә шулай бәхеттән елмаеп торсалар иде. Амин, бик зур рәхмәт. Зөфия, тормыш дәвам итә бит инде ул, шулай бит? Киләчәккә нинди планнарыгыз бар? Киләчәккә нинди планнар дип әйтим, менә әйтеп китүемчә һаман менә беренче урында нишләптер бала, минем бала тора. Икенче урында кем? Икенче урында эш тора минем хәзерге көндә. Хәзерге көндә икенче урында эш тора. Менә гел йокларга ятканда да, юлда йөргәндә дә гел теләп йөрим инде, исән сау баламны үстерергә язсын, исән сау эшемдә эшләргә язсын. Үземнең авыруларымның белән инде менә уртак тел табып, алар белән эшләргә язсын. Минем теге эшемне күрсеннәр иде, минем сүзләремә колак салсыннар иде дип гел теләп йөрим. Менә шундый планнар. Эш дисәң, буш вакытың бармы соң син? Гомумән буш вакытта нәрсә белән шөгыльләнәсең? Спорт, тагын нинди? Буш вакытта без спорт белән дә шөгыльләнергә тырыштык. Менә бу ел үткән елны карантин аркасында өйдә утырырга туры килде. Ләкин өйдә дә тик утырмадык. Без уның белән музыка куябыз да, биеп тә алабыз. Менә бик пазлар җыярга яратабыз, ягылардан бик әйберләр ясарга, конструкторлардан бик ясыйбыз. Көндә бер пазл җыябыз, без яңа төрле безнең коллекцияга карарга килегез. Рәхмәт. Алдагы елларны без бассейнга да хайран йөрдек. Алла бирсә, менә бик тә йөрисебез килә инде үзенең дәгән. Алла бирсә, дәвам итәрбез. Бассейн, аннары аның дагын кружоклар менә яше бара, әле пока кичкенә дип инде мин җөрим. Әле алмыйлар һаман яше җитмәгән дип.
Allah bilsə yaşıb jitib bara, balanda da türlü sportivni krужокларга бик тә бирәсем килә. Bu birbirine tileriz bulgaç, o hiç egzesi tamuşka Allah aftaş bilsin. yaparlar Allah bilse. bilsin. Zülfiye, dostlarınız çok mu sizin? Минем дусларым бик күп. Бик күп. Якын, менә якын дусларым да бик күп. Теге менә серләремне уртаклаша торган дусларым Аллага шөкер бар. Менә ике безнең арада гына сөйләшә торган шундый менә Sır saklıyor. сер саклый торган, менә киңәшләр ала торган дусларым бар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Менә алар берсе көтеп калам әле. Ике бик дус кызым инде, алар бик якын миңа, бергә укыдык. Безнең районга бер штаб кайтасылар. Алар да табибәләр. Алар берсе Bizge eşka koytardın. Yok, Ben konakta konakta. bizim rayonda bir tanışasılar kilerine. Onlar bir yakın dostum. Allah'a şükür. Bunda özü bizim rayonda da taptım. Менә шулай серләр сөйләшә торган дусларым бар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Peki. Bizden 8. Mart. Biz, min şahsen seyahatler kalam. Her vakıtta şula yaş, motor, sikimli bulup kalama. Senin neydi motor tileklerin var bizim rayondaşları bizde? Мин барлык хатын кызларны бу якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән котлыйм. Аларга кояштай озын гомер, кырыштай нык сәламәтлек, шишмә судай саф мәхәббәт, шомырт чәчәгедәй ак бәхетләр телим. Һәрбер кеше үз парын тапсын, үз ярын тапсын, парлылар тигезлектә, байлыкта, муллыкта яшәсеннәр. Барыбызга да шундый теләкләр теләп калам. Иң мөһиме хәзерге көндә саулык сәламәтлек. Менә бу пандемия белән аңладык барыбыздагын. Исән-сау булырга язсын. Исән-сау яшәргә язсын. Şolay. Selametlik o bizden için en zor bayılık. Çünkü selametlikni her zor akşardan satıp alıp bulmayı. Zülfiye, kelganiniz için tam bir tapır rahmet. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгызга. Dostlar, biz de sizin bilen sağlıklaşarız. Beyramlarımız mübarek, tağımlarımız tügerek olsun.